Дәвәнием, мин сине яратам дигән, язу табып алдым дәфтәрдән. Минем шигырь, җырлар дәфтәре юк ул, алганым юк иде хәтердән. Минем янга шулай кунакка килгәч, бик үк тигез түгел язган юллары, шулай да чын ихластан язган, сизелеп тора бала куллары. Шул мизгелдә үк күңелемдә койнап куйды хисләр ялкыны. Ничек шулай тәэсир итәсең җанга? Син бит минем бәбкәм алтыным. Синең яратуың минем өчен мөһим. Күп нәрсәләрне түбән калдыра. Синең шул биш сүздән торган җөмлә мине зур шатлыкка салдыра. Менә күрәсеңме, минут эчендә түгелде дә куйды кайнар хисләр. Ярыялысыз бар балаларым, ялгыз җаным минем сизсез нишләр. Тукта диеп әмер бирсәм дә мин, туктыйммы соң туктый аламмы? Шул минутта кычып алыр идем җаннан кадерле булган баламны. Автор Гөлнур Галимова.